Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәмсіз. Яңа оқу йылы башлануына Әлмәт һәм Азнақай оқу йортларында қыңғырау шыңы яңғырады. Оқуға әзірләнергә, мәктәпкә жиынырға ярдәм ит хәйрия акциясы булышты. Имамнар җитешсезлекләр турында фикер алышты. Жейгі каникуллар артта қалды. Бүгін Әлмәттә бірінші қыңғырау шыңлады. Алда мауықтырғыш білім иленә сәяхәт көтә. Шәһәр оқу йортлары һәм мәктәпләре оқучылар өчен чираттагы тапкыр үз ишекләрен ачты. Тантаналы линейкалар урамда узды. 1300-ге якын беренче сыйныф оқучысы мәктәп партларына утырды. Традицион бәйрәм линейкасы Татарстанның көньяк чыгышында әйдәп баручы Әлмәт дәүләт нефть институтында да узды. Нәкъ менә биредә 65 ел элек югары нефть-газ белгечләрен әзерли башлыйлар. Институтка Татнефть компаниясе ярдәме бәяләп бетергесез. Яңа уку корпуслары, тулай тораклар, заманча лабораторияләр һәм уку аудиторияләре. Булар барысы да нефтьчеләрнең ярдәме дип билгеләп үтте ректор Александр Дьяконов. Шулай ук беренче курс студентларына кыю рәвештә алга барырга һәм югары уку йортының традицияләрен лаеклы дәвам итүчеләр булырга теләде. Необходимо не сдаваться перед теми преградами, которые у вас будут и на первом курсе, и на последующих курсах. Айгөл Ихтисамова беренче курс студенты. Бу уку йортына керү белән горурлана һәм яңа белемнәр көтә. Бу концерттан соң вузга тизрәк керәсе, тизрәк укыйсы килде. Мин ышанам, миңа бу бик ошар дип. Белем көнендә һәр уку йорты үзенчәлекле бәйрәм программасы әзерләде. 23-нче мәктәптә читтә калмады. Беренче уку көне белән укучыларны район башлыгы Тимур Нагыманов тақытлады. Ул билгеләп үткәнчә, барлык өлкәннәр дә мәктәп елларын сагынып искә алалар. Шулай ук мәктәп коллективын Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров сәламләде. Ул сәләтле балаларга ярдәм итү мөһимлеген ассызыклады. Это очень важно для нас, поскольку это наши дети, это дети наших сотрудников, и я могу заверить, что и дальше мы будем поддерживать образование, будем поддерживать школы. Белем көне үзенчәлекле көн. 1 сентябрь һәр студент яки укучы тормышында яңа кызыклы этап. Һәм ул бар тик уңай эмоциялардан башлана. Матур чәчәк бәйләмнәре, ак бантлар һәм беренче сыйныф укучылары елмаюы 25-нче мәктәптә дә кабатланмас бәйрәм рухы тудырды. Мактаулы кунаклар исемлегенә монда Татарстан Республикасы яшьләр министры Дамир Фәттахов та кушылды. Сезне чын күңелдән бу зур бәйрәм белән котлыйм. Исәнлек, саулык барыгызга да. Рамил Каримов бүген 2 оныгын беренче сыйныфка озатырга Ширмешәннән килгән. Бу көнне көтеп алдык ди ул. İşini taşladık, irteden evisi bile çiçekler yasadık, çirmişenle çiçekler yasap, bile şunda şatlana kildik onuklarını zatırga. Big matur, big heybet, Allah'a şükür, Allah'a şükür. Şatlıklı gün bizden geçen bugün. Tantanalı lineyka tamamlangandan soң һәр укучы үз сыйныфына ашыкты. Анда аларны сыйныф җитәкчеләре каршы алды. Шешек һәм елмаюлар, шигырь һәм котлаулар мәктәпкә әзер балалар. Буларның барысында тантаналы линейкаларда күрдек. Әлеге күренештә 2000 елдан бирле хәйрия эшчәнлеге мәсьәләләре буенча Республика Советы инициативасы һәм Татарстан президенты ярдәм белән үткәрелә торган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит Республика хәйрия акциясының роле бар. Белем көне алдыннан ук балаларда бәйрәм кәефе булдырып, беренче мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе узды. Аны 21 һәм 21А номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә оештырды. Бүген беренче сыйныфка баланы җыярга уртача 11 мең сум акча кирәк. Аиләдә бер генә түгел, берничә бала булса, сумма арта. Бу уку елында шәһәр һәм район мәктәпләренең беренче сыйныфына 1301 сыйныф укучысы китте. Аларның 112-се ярдәмгә мохтаҗ, 9-ы әлеге мәктәптә. Аларга ярдәм күрсәтүне 21 һәм 21А территориаль иҗтимагый үзидарә үз өстенә ала. Алар баланы яңа уку елына әзерләү гаилә бюджеты өчен бик сизгер булуын аңлыйлар һәм шәһәр советы депутаты Ирек Хайруллинга ярдәм өчен рәхмәт белдерәләр. Такие мероприятия должны проходить. Мондый чаралар үтәргә тиеш, чөнки күп балалы, аз тәэмин ителгән гаиләләр бик күп. Без дә мөмкин булган кадәр ярдәм итәргә тырышабыз. Материальные трудности все-таки Әти-әнинең балаларны укытканда әлбәттә матди кыенлыклары бар. Шундый ярдәмчел депутатлар булуы бик әйбәт. Рәхмәт аларга. Балалар бәйрәмгә бик шат булсалар, әти-әниләр балаларны мәктәпкә җыюда ярдәм итүгә куандылар. Надежда Потапова Мирославның әбисе. Кама аланыннан оныгын мәктәпкә йөртергә булышырга махсус килгән. Мне нравится.
Миңа ошый, бик нык ошый. Безнең аныклар һәм балаларыбыз өчен шундый яхшы бәйрәм оештырганнар өчен җирле депутатларга да рәхмәт әйтәсем килә. Мондый матур бәйрәм өчен аларга зур рәхмәт. Балаларга мәктәп кирәк-яраклары тутырылган матур портфельләр тапшырылды. Акция кысаларында балалар өчен тәмле ризыклар, күңел ачу программасы һәм аниматорлар белән бәйрәм оештырылды. Мультфильм персонажлары белән бергә балалар белем иленә сәяхәт ясадылар, табышмакларга җавап бирделәр, уйнадылар һәм биеделәр. 1 сентябрьдә Азнакай районы мәктәпләрендә дә яңа уку елы башланганны белдереп, беренче кыңгырау чыңлады. Бу уку елында 23 мәктәптә барлыгы 7019 бала белем алачак, ә беренче сыйныфка 799 бала кабул ителде. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Укырга һәм укырга. Буыннан буынга күчеп килә торган бу өндәү бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый. Киресенчә, белем тәрбия бирү системасы камилләшә бара. 1 сентябрь белем көнендә Азнакай районының барлык мәктәпләрендә укучыларны белем дөньясына дәшеп кыңгырау чыңлады. Азнакай 1 урта мәктәбендә 1 сыйныфка 81 бала бара икән. Биредә спорт сыйныфы да ачылган. Укучыларның, укытучыларның, әти-әниләрнең бәйрәм шатлыгын муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да уртаклашты. Всех поздравляем с Днем знаний, родители, учителя. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева белдергәнчә, быел Азнакайның 1 урта мәктәбендә технологик сыйныф ачылган һәм бу сыйныфка 15 компьютер алынган. Шулай ук 7 мәктәптә табигый фәнни класслар эшләячәк. Федераль программа буенча аларда үсеш ноктасы кабинетлары булдырылган. 3 мәктәптә 17 миллион сумга азык-төлек блоклары ремонтланган. Балалар тырышып укысыннар, зур-зур уңышларга ирешсеннәр, зурдан-зур, биектән-биек бәйгеләргә лаек булсыннар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аңа чаклы күршеләребез туган җир белән горурланып, ирешкән уңышларга сөенеп, патриотик хисләр кичереп, республика көнен бәйрәм иткәннәр иде. 1990 елның 30 августында дәүләт суверенитеты турында декларацияга кул куела. Шул вакыт эчендә Татарстан Республикасы үзен ил күләмендә генә түгел, бөтен дөнья күләмендә танытты. Үз чиратында Азнакай районы республика күләмендә зур нәтиҗәләргә иреште. Азнакай районы республика үсеше өчен үзеннән зур өлеш кертүче өлкәләрнең берсе санала. Шәһәрнең республика программасы нигезендә яңартылган Татарстан мәйданында бәйрәм уңаеннан оештырылган чарада сәнгать мәктәбе коллективлары чыгыш ясады. Бәйрәм рухы белән сугарылган азнакайлыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов тәбрикләде. Татарстанның популяр җырчылары Ландыш Ягмаджанова, Рузил Вәлиев, Башкортстанның атказанган артисты Рәдиф Зарипов башкаруындагы дәртле җырлар бүгенге бәйрәмнең дәрәҗәсен тагын да арттырды. Bütün Tatarstan halkın beyram bilen kutluybuz. İsənlik, sağlıq, sələmətlік барсына да. Республика көненең тагын бер истәлекле вакыйгасы. Татарстанның иң биек ноктасы булган Чатыртауда республика әлеме эленде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть рухи кыйммәтләрне саклауга зур игътибар итә. Бу көннәрдә компаниянең генераль директор урынбасары Азат Ягъфәров Әлмәт районы имам мөхтәсибәте вазифаларын башкаручы Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллин белән очрашты. Күрешү Агропоселок мәчетендә узды. Муфтиятыбыздан Камил хәзрәтнең сәламларын җиткерү нияте белән һәм сезнең белән күрешү нияте белән бирегә килде. Безнең Равил хәзрәтебез, Аллаһ разый булсын. Хәйр айның соңгы атнасында шәһәр һәм район имамнары планнар һәм җитешсезлекләр турында фикер алышу өчен җыелалар. Чираттагы җыелышта Татарстан мөфтие урынбасары Равил хәзрәт Зөфәров һәм Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Азат Ягъфәров катнашты. Очрашу барышында Әлмәт районы һәм шәһәре имамнары бер тавыштан Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллинны районның имам мөхтәсибе вазифасына сайладылар. Агропоселок мәчетенә исем бирелде. Нурлы мәчет ул мөселманнарның дуалары белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү, дуалар белән рухи чистарыну һәм мәрхәмәтлелек табу урыны. Шундый Аллаһ йортының берсе Әлмәтнең Алсу һәм Агропоселок микрорайоннары чикләре тоташкан урында урнашкан. Бу шәһәрдә күпыллы икенче мәчет. Төзелеш 2010 елда башлана. Беренче взносны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кертә. Бүген битараф булмаган кешеләр һәм оешмалар ярдәме белән мәчет төзелеше дәвам итә. Татнефть компаниясе дә читтә калмый. Нефтьчеләр диварларны күтәрергә һәм бинаны түбә астына куярга ярдәм итә. Әйтергә кирәк, Татнефть ислам динен үстерүгә зур игътибар итә, чөнки дин, тәрбия һәм ахлак.
Сир түгел, көньяк көнчыгыштагы һәр мәчет диярлек Татнефть финанс ярдәме белән төзелгән. Исегезгә төшерәбез, компания Казандагы Кол Шәриф мәчете һәм Болгардагы Ак мәчет төзүдә актив ярдәм итә һәм катнаша. Һәм бу эш дәвам итә. Хәзерге вакытта Әлмәт үзәк мәчетен реконструкцияләүдә ярдәм итү ачык мисал. Лина Хәсәншин, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә шәһәр стадионында пенсионерлар өчен скандинав йөреше фестиваль узды. Катнашу өчен районыбызның ветераннар советы әгъзалары җыелган иде. Кояшлы иртәдә күтәренке кәеф белән таяклар белән йөрүче актив өлкәннәр белән Лина Хәсәншин да күрешеп кайтты. Скандинав йөрүшле фестивальдә катнашучыларны Әлмәт муниципаль районы ветераннар советы рәисе Василий Самойлов сәламләде. Ул флешмоб оештыручыларга кышкы һәм җәйге кием тегәргә уйлаулары турында хәбәр итте. Туганнары булмыйча 60-80 елларда һәйкәлсез күмелгән ватан сакчылары каберләренә таш куюлар турында да искәртте. Лаеклы ялдагы актив пенсионерларны Әлмәт районы буенча физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин да сәламләде. Ул өлкән буынның яшьләр өчен терәк һәм үрнәк булуын ассызыклады. Гомерен спортка багышлаган Людмила Зиганшина катнашучыларга скандинав йөрешенең үзенчәлекләрен аңлатты. Таякларны дөрес тотканда гына файдасы булуын искәртте. Гөлсем Ялалдинова скандинав йөреше белән 6-нчы ел шөгыльләнә. Аның сүзләренчә, актив яшәү рәвеше сәламәтлекнең сере. Безнең берничә кеше, бер 15 кешебез йөри дом каратыга да еще әле. Скандинав йөрешле фестивальдә катнашу өчен районнан килүчеләр дә бар. Кәләй авылыннан 20 кеше биредә 4-5 еллар шөгыльләнә. Өйдә утырасы килми бит. Ишеттек тә менә шундый команда җыла икән дип. Тоякларыбыз бар. Авылда йөрибез шулай команда белән. Вот килергә җыендык. Оештырылган мероприятиеләргә һәрвакыт актив җөрибез. Бүтән җирдә катнашабыз. Скандинав йөрешле әби-бабайлар шәһәр стадионыннан Шарлавыклы буалар буенча шәһәр пляжына кадәр үтте. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.